Алым бәйләнми. Алым бәйләнми. Дуслар, гомумән, көч биреп, көч биреп торыйк әлеге егетләребезгә. Аларга инде хәл алырга озак вакыт бирә алмадык. Көрәшне алга таба дәвам итәбез. Егетләр вакыт бара. Дуслар, вакыт алга таба дәвам итә. Бүгенге хөкемдарларыбыз барсы да безнең инде беренче категориядә гомумән ат казанган спорт осталары. Дөрестән дә егетләр Ике көрәшчегә дә икенче кисәтү. Хәзер безнең көрәш ахырга кадәр биек стойкада барачак. Дуслар, дәвам итәбез көрәшне. Дөрестән дә көрәшчеләр бер-берсен яхшы беләләр. Элек-электән Россия һәм Татарстан күләмендә узган ярышларда бер-берсе белән көч сынашкан егетләр. Сән дә бу очракта инде. Алым бәйләнми. Алым бәйләнми әзерләнә тора безнең чиратта дуслар икенче пар Хәмид Миңнуллин һәм Фирдүс Зайнуллин. Көрәш алга таба дәвам итә. Безнең Кызыл Сергейдән Радик Сәлахов. Көрәш буенча Россиянең спорт остасы, Татарстанның 4, Россиянең 2 мәртәбә чемпионы, тренеры Сирин Хәмид улы Сәлахов. 1993 елның 11 декабрендә Зәй районы Сармашбаш авылында туган. Әлмәт шәһәрендә яши, өйләнгән. Бәйлибез, егетләр. Бер балл. Кызыл сөлгеле көрәшчегә бер балл бирелде. Мин әлеге мәсьәләгә кызыл сөлгеле көрәшчебезгә, дуслар, 1-0! Кул чабыгыз, дуслар! Вакыт.